Кайсы сурәт бу? И, кызым, әтиең белән һәрвакыт бергә инде без. Студент чорларыннан ук башланган иде, хәзергәчә бергә. Бадминтонын да парлап уйныйбыз, театрында да уйныйбыз, бергә җырлыйбыз да. И, бар иде шундый чаклар. Әнием, бу медальләр сезнеке генәме ул? Бигрәк күп бит болар. Эй, кызым, бу медальләр, кубоклар, барысы да сез бәләкәй чактан бирле җыелып килгән медальләр. Әтием белән бит без парлап бадминтонда уйныйбыз әле. И, кызым, спортта гына түгел, театрда да бергә әтиең белән парлап уйныйбыз бит әле без. Менә бу спектакль, кызым, э, Рәдиф Сәгъдинең Сынган беләзек спектакленнән өзек. И, бар иде. Әйе, шул әни, мин дә бу спектакльдә кыз ролен уйнаган идем бит. Улым, син гомерең буе машина алырга хыяллангансың. Менә чек. Теләсәң, машина да ала аласың. Теләсәң, йорт та салырсың. Мә, улым. Юк, әти, ялгышасың син. Рәнҗетмәсен. Юк, юк. Бернинди рәнҗү, рәнҗетү дигән сүзләр булырга тиеш түгел. Ходай миңа сатып алып булмаслык бәхет яудырды. Улым, ал. Юк, әти, юк. Иң бәхет сине менә монда күрү. Акча рәнҗетмә мине, рәнҗетмә. Улым, әгәр кулымнан килсә, мин сезне акчага, алтынга күмәр идем. Ал! Алма агачыннан ерак төшми диләр. Бигрәкләр дә үзебезгә ошагансың инде, кызым. Сәнгатьне яратасың. Әнием, ничек сез әти белән таныштыгыз ул? И, кызым, без бит әтием белән бергә Леногорский шәһәрендә бергә укыдык. Аннан кайтып бергә эшли башладык. Бергә эшләгән вакытта каз өмәсе күренешен куйдык. Анда егет һәм кәләш ролен уйнадык. Чынбарлыкта да бу рольне, кызым, чынга ашырдык. Исәнмесез, балалар. Кызым, әнә кунаклар, әбиләрем дә килеп җиткән. Әнисе, безнең бүген гаилә көнебез. Гөлчәчәк туебыз. Менә бервакыт гәҗиттән укыган идем, андый бәйрәм көнне ак чәчәкләр бүләк итәргә кушылган. Менә мин дә сиңа ак чәчәкләр алып кайттым. Шушы ак чәчәкләр кебек тормышыбыз да ак булсын. Рәхмәт. Күбәләк гөлләргә кунса гөлләр тирбәлә микән? Ул да мине сагынганда күбәләгем күбәләк. Асылынышын Күбәләкләр куна куна гөлдән кунашын ясын. Минем күңел сиңа тарта күбәләгем күбәләк. Асылынышын Гаилә ул тормышның нигезе. Ә гаиләнең тоткасы әти һәм әни. Ә балалары көзгесе гаиләнең. Менә сезнең дә гаилә тормышы башлану башлавыгызга 10 ел тулды. Узар гомерләр аккан су кебек, гомер бер генә, сөю мәңгелек. Менә сезнең хәзер ике нарасыегыз үсеп килә. Балалар ул сезнең яшь яшьлегегездә куаныч булса, ә олгайгач алар сезнең таянычыгыз. Шулай булгач, сезне шушылай итеп тәрбияләп үстергән әти-әниләрегезне онытмагыз, саклагыз, һәрвакыт ярдәмле булыгыз. Менә шушылай матур итеп, тагын бәйрәмнәрне йолаларыбызга туры китереп үткәрергә насыйп булсын. Бәхетле булыгыз, сәламәт булыгыз, барыбыз да бергә-бергә яшик. Рәхмәт, рәхмәт. Чын күңелдән телим сезгә мәңге бергә булып тормышыгызда чәчәк улыгыз һәм кызыгыз. Рәхмәт. Кияү, кызым, әйдә теге матур җырыңны җырлап җибәрәйме бер? Ак чәчәкләр, аппак язлар микән, Ак өметләр микән көзләрдә? Аклык эзләп, аклык күзләп үткән Гомер үзе нинди төсләрдә? Ак гөлләрдән җан җылысы алып, Йөрәкләргә саласы иде. Ак чәчәкләр, кебек аппак булып, Саф күңелле каласы иде. Ак гөлләрдән җан җылысы алып, Йөрәкләргә саласы иде. Ак чәчәкләр, кебек аппак булып, Саф күңелле каласы иде.